Созвездие йылдызлык арт резиденциясы Пушкин картасына ия болушылар үшін өз мүмкинлеклерин аша. Неше кетіп бұл хакта келесі репортажда. Төсле утлар балкышыннан, сәхнәдә артистлар күренүдән башлап, Пушкин, Фет, Тургенев әсәрләре буенча сәгать ярымлык сәяхәт башлана. Ул рус әдәбиятының алтын чорын чагылдыра. Артистлар чыгышы белән бергә рус рәссамнарының картиналары җыелмасы тәкъдим ителә. Аны видеомонтажерлар һәм режиссерлар командасы төзегән. Важно для меня как артиста, чтобы Артист буларак минем өчен кешеләрнең, безнең тамашачыларның, гомумән илнең мәдәни яктан белемле булуы мөһим. Мәдәният бу сүзгә барысы да кергән. Тәрбиядә, фикерләүдә, җәмгыятьтәге хәлдә, төрле темаларга аралашуда. Шуңа күрә без классик шигърият кичәсе оештырдык. Созвездие йылдызлык арт резиденциясе беренче тапкыр Пушкин картасы буенча спектакльне башлап ачып җибәрде. Кичәгә Киров районы мәктәпләре укытучылары һәм укучыларын чакырдылар. Алар спектакль турында үзләренең фикерләре белән уртаклаштылар. То, что начал этот механизм работать. Бу механизмның эшли башлавы милләтнең рухи сәламәтлегенә бик зур ярдәм. Балаларга рухи яктан саф, якты сәнгатьне күрү, аңа тартылу мөмкинлеге бирелә. 3000 сум балансы булган Пушкин картасы Татарстанның кайбер мәдәни учрежденияларына бару мөмкинлеген бирә. Ноябрьдән бу исемлеккә арт резиденцияда өстәлә. Айзилә Батырханова, Диана Дасаева, Татарстан яңалыклары.